Әлеге тапшыруның беренче сәламен без олы горурлык белән Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур, кабатланмас, кадерле юбилеен, 80 яшь тулу көнен Масеевка авылында гомер кичергән якташыбыз Кузахметова Расимә Билал кызы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән Джаббаровлар гаиләсе, кызы Руфия, кияве Камил, оныклары Рита, Илдус, Юлечка, оныкчыклары Миленочка һәм Решатик, Кузахметовлар гаиләсе, улы Илмир, килене Алсу, оныклары Айсылу, Илгам, оныкчасы Альмирчик, Тагировлар гаиләсе, кызы Гөлнара, кияве Марат, оныклары Дилнара һәм Илназик котлылар. Без бала оныклары өчен һәр вакыт борчылып, хәер фатихасын, иң кирәкле киңәшләрен биреп торучы кадерле кешебез әниебезгә бүген 80 яшь тула. 40 елдан артык авылда башлангыч сыйныф укытучысы булып эшләгән әниебезне барысы да хөрмәт итеп яшиләр. Әниебез 1940 елны дөньяга килә. Аңлавыгыз буенча, сугыш чоры балалары саныннан була безнең кадерлебез. Нинди авырлыклар аркылы үткәнен сөйлисе дә юк. Әтиләре фронттан кайтмаган вакытта әбиебез 4 баласын көчеп бер ялгызы тормыш арбасын тарткан. Шуңа күрә әниләр ул заман эшкә чыныгып калу сәбәпле алдагы тормышларында да балаларны да, мал-туарны да карыйсы, эшкә барасы да бар икәнлеген аңлап яшәделәр. Бер нинди авырлыкларга да карамыйча, эшендә дә һәр чак мактаулы булды. Дөньяны да ал да гөл итеп барды әниебез. Әтиебез белән тигезлектә озак еллар яшәделәр. Кызганычка каршы әтиебез 11 ел элек бу дөньядан китеп барды. Һәм без әниебезне үзебез яныбызга, кызлары янына Кулаткага алдык. Безне балачактан ук хезмәтне сөяргә, тапшырылган эшне җиренә җиткереп башкарырга, олыларны һәм кешеләрне ихтирам итәргә, укуда, хезмәттә һәм гаиләдә намуслы һәм гадел, тыйнак һәм сабыр, тырыш һәм эш сөючән, җаваплы һәм тәртипле, туганчыл һәм кешелекле булырга өйрәттегез. Без кайсы тармакларда гына эшләсәк тә, әти-әниебезгә һәм нәселебезгә дә тап төшермәскә, битләренә кызыллык китермәскә тырыштык. Синең укыган изге дугаларың безгә тормышта авыр чакларда көч-куәт исте. Авырлыкларга бирешмәскә һәм тагы да тырышыбрак эшләргә булыша. Сөекле һәм яраткан әниебез. Син үзең дә гомерең буе хезмәтне сөеп, бүген дә тормышны яратып яшисең. Әниебезгә күзләр тимәсен. Озын-озак безне сөендереп, дөньябыз яме булып, сау-сәламәт яшәргә язсын. Шал чәчләрең, маңгай сырларың, күбәйсә дә еллар үтүгә. Безнең өчен мәңге яшь синенкәй, картаюны белмә гомергә. Озын гомер бирсен Ходай бибез, кояш сиңа бирсен яктылык. Барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Маңгайыңа төшкән аксыл чәчләр сөйкемлелек бирә йөзеңә. Барысы өчен рәхмәт сиңа әнкәй, исәнлегең белән йөз яшә. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, сызламасын аяк-кулларың, балаларың, туганнарың белән матур итсен гомер юлларың. Хөрмәтле Расимә Билаловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Балаларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Şeşlerinde ağardı dime, uylama enkey farklı kılında, balında üsken
çeşekler gibi yayıldıgan kay senin yanıma qartaymale enkey qartaymale sen bitirizini yürek jılısı üttü ömürlerdi qaygırmale bizgele gürlep yaşaysın bişik jırlarım bizge jırladım üsterdin bizini seydin nazlarım taralıştık biz türlü yaklarga biz barımızda rahmetli sima qartaymale enkey qartaymale sen bitirizinin yürek jılısı üttü ömürlerdi qaygırmale bizgele gürlep yaşaysın dünyada var biten keyler saklarga girer bizge alarmı qartaymasınlar mengüge qalar enkeyler bizinin turmuşunun yemi qartaymale enkey qartaymale sen bitirizinin yürek jılısı üttü ömürlerdi qaygırmale bizgele gürlep yaşaysın qartaymale enkey qartaymale sen bitirizinin yürek jılısı üttü ömürlerdi qaygırmale bizgele gürlep yaşaysın bizgele gürlep yaşaysın qartaymale enkey qartaymale